Чексіз хасретлер илінде яши хазір кішілер. Олар оқша дейіп үле, тек үлі көңілер. Ерек тілі ойрылып, бошқа жерге қошарға. Әйді достым менің білән, үйрәнә біз ұшарға. Ерек дүп-дүп тибе, ул тіләңі тұярға. Тышта булған қойғыларны керек кейді ұнытырға. Нишләргә миңа хәзір, мин ярылам кисәккә. Күңел үткәннән қошып, ярсып ұша киләчәккә. Туйдым ішкі тыюдан, хисләремне батырудан. Қолымдағы әші қахуә мине күтіп суынған. Бәргәләнә күңел, шығам дейіп үтәннән. Жибәргіз әй шайтанлар, құтқарығыз үлімнән. Биләп алды бушлык, ул аңымны тилерде. Яшәгән соңгы юлларым үтеп бара юләрлектә. Ойрылган сукмаклар, алда көтә төрле юллар. Йомык күзләр белән атлый үзеннән үзе аяклар. Миннән язмыш көлә, ник тезләнәм һәм кемгә? Үземнең эшке буранны тапшырасы килә җиргә. Әй ана табигать, зинһар хәлне җиңеләйт. Бу томаннан чыгу өчен юлны ничек табыйм әйт. Көлмә инде миннән, бу түгел минем хата. Монның ничек булганын бәлки әйтер ана ата. Мин бары тик көчсез кул, яшим язган язмышны. Алдан әйткәнсеңдер миңа, үтәргә бу сагышны. Басам янган хисләрне, ул күбесе өчен кара. Арган күңел төбеннән, сыкрап карый тирән яра. Гафу сорыйм синнән җан, әйдә җаза бир миңа. Сусаган теләгем өчен борчу китерәм сиңа. Калтырым эшке салкыннан, кояш күптән җылытмый. Вахшиләрчә үтергәннән, хисләр һаман үкереп елый. Гафу сорап сездән кабат, күкрәгемә кызып куша. Һәм шул мизгелдә кинәт, ирекле кош сыман оча. Мин кош сыман очам. Мин